Сираттағы елы істеліклі тәбриклеу Бұрай районы Абзай ауылында 40 ел парк үгәрсіндердей гүрләшіп, инге иңтірешіп тату ғұмыр етеусі Финус Наркис улы һәм Зүлфире Әмир ғыды Ғиндуллиндарға юлана. Атайбыды Финус Наркис улы һәм әсәйбід Зүлфире Әмир ғыды Ғиндуллиндардың ғайле ғырударына ярты буатқа яқын ғұмыр еткен. Қадірлі кешеләребезне күркәм байрамдары менән ихлас котлайбыз. Икеһелә олы йөрәкле, киң күңелле, ныгышмал максаттарына ирешүсән кешеләр. Атайбыз Бұрай районы Абзай авылында, әсәйбез Бүздәк районы Хажимьян авылындагы күркәм ишле гаиләләрдән берсендә туып үтә. Тормыш юлдары Башкортстаныбызның Алытта, Сибир тарафтарындагы Нефтеюганск калаһында киселешә. Яшь йөрәкләр бер-берен охшатып, гашыйк булып, мәңге бергә булырга дип күз куешалар. 1982 елның 25 июнендә Бұрай районы Кушманаг авылы советында законлы никахка инәләр. Абзай авылында гөрләтеп туй узгаралар. Атайбыз бик тыныс, сабыр холклы кеше, әсәйбез эшсән, сая, һәр вакыт барыгына ла йылы һүз таба белә. Безгә үз бала Денис, Эльвира, Динарга гомер бүләк итеп, лаеклы тәрбия белем биреп, олы тормыш юлына сыгардылар. Хәзер һәр кемебезнең үзе дөньяһы, үзебез атай, әсәй. Кадерләребез 4 ян-янсәренә бәхетле, хәстәрлекле олатай өләсәй хәзер. Бәләкәстәре өсөн ян атып, яратып торалар. Ата-әсәйбезнең гомере намыслы хезмәттә үтте. Кайда гына эшләһәләр дә үзләрен хезмәттәшләре белән хөрмәт итеп тордылар. Бихисап мактау вагызлары, наградалар менән дә бүләкләнделәр. Атайбызның хезмәт ветераны дигән исеме лә бар. Әле лә һис кенә лә тик ултырмай улар. Малтуар, кош-курт асрайлар, бакса тултырып яшелсә, емеш үстерәләр. Уның безгә мул гына өлеш тә сыгаралар. Атайбыз техника менән булышырга, уны йыеп үтергә ярата. Әсәйбез кул эшләренә маһир, аш-һауга ата. Уның бешергән бәлештәре ашап тугыһыз. Ике уңган бергә тура килгәнгә лә, тормыш йөген бергә тартканга ла уларның дөньялары етеш котлы. 40 ел бергә яшәү өчен акыл, өмет, ышаныс, түземлек кирәк. Бүгенге матур көндә әсәйбезгә йөрәк түрендә ялган иң изге тойгыларыбызды, рәхмәт сүзләрен yetkерергә ашыгабыз. Кадерле кешеләребез, һезне ихлас күңелдән якут туйгыз менән котлайбыз. Алдагы тормышыгызда корыстай һаулык, ак бәхет, шатлык, куанычтардан торган озын гомер, килер көндәрегезнең якты, кәефегезнең һәр вакыт күтәренке булуын теләйбез. Киләсәктә безнең терәк таянысыбыз, тормыш юлыбызны яктыртусы маягыбыз булып, озын-озак бәхетле тигез гомер кисерегез. Балаларыгызның, яндәрегезнең игелеген күреп, тагыла озак елдар татулыкта, иминлектә гөрләтеп яшәргә ятһын. Йылдар үтә осагына иткән елдәй аккан һаудай, һезгә гомер буйдарына сәламәтлек бирһен Ходай. Әйдә гомер үтһенсез агарһын, тик йөрәккә кырау төшмәһен. Килер гөнегезгә сәламәтлек һәм шатлыктар гына өстәлһен дигән шигырь юлдарында бүләк итә һезнең балаларыгыз Денис, Эльвира, Динар, килендәрегез Эльвира, Мальвина, кияүгез Артур, ян-янсәрдәрегез Дарина, Данияр, Артем, Радмир. Бер-берен кадер хөрмәт итеп, йылы тойгыларын улгайган көндәренә тиклем хаклаган. Иңгә иңтирәп 40 ел бергә яшәгән пардар. Бездә барлык иҗади төркем исеменнән ихлас котлайбыз. Алдагы көндәрегездә гел шатлык, куанычлар менән үтһен. Пар канаттарыгыз кайрылмаһын, балаларыгызның изгелек игелекләрен күреп, озын-озак яшәргә насыйп булһын һезгә. Киләһе йөрдә фәкать һезнең өчен рәхим итеп тыңлагыз. Яшик дуслар, гомерләре вакыты. Salqın jiller, qarlar sidir isələrdə Əlirik dəliginə, immatur məliginə Yeşi başlağan qızı gülük, şok bilip təminginə Ey qımır bir vaxt bir, doğını bir balqırğa Yürəkdə qıyaşıq, tonluq vatanğa Ömür bir vakit bir, dağını bir balqırğa Yürekte kıyaşık, damlı vatanğa
Yürekte kıyaş çıkıp tan bulup atarlar. Küttür şok dünyasında cinlerini sızganır. Eğlenip qaraganda durmas üçün kızarıp. Eli bitteligine invator melligine yaşay başlagan biz gibi şak bilip temengine.